Тәуліктің қайырлы сағатында құрметті TMTV каналын қараушы жақын достарымыз, шоу біздің яңа шығарылышы, һәм мен бүгін өзімнің қашандыр болған кішкене ғана хәнәрімді іске түсіріп отырам. Әлгі хәнәрімді іске түсіруге бик көп кіне аранжировкалар авторы, музыка жазушымыз, композитор десек та болам. Яш талантлы егітіміз Әмир Латыпов бізде қонақта. Әмир, сәлем, қайырлы күндер. Неше керек, мына сен біздің танылған даңқты деп айтсақ та болайын, қазір бик көп кіне кішілердің, бик көп кіне жастардың аранжировкаларын шығарған. Өзімен қоя машаланып кетті бай бір сейлер. Құмын башта өзің тұрындан башлап жіберсен, бұла қой сияқтардан сен, қой шан тудың сен, нешік тудың сен, құмын алғанда музыка бірін бейләнішін қой шан башланып кетті, бала шақтан бұла бетін қай бір күштерінің қай бет, әйді бірін шығар тұрында бейне-бейне сейлеп, біздің ақырға финалға барып жетек. Нешік, қойда мен Қазанда тудым, нешік деп айтып тұрмай менді. Аңызы керемей. Қой шанда айтып тұрмай менді. Құмын мен бала шақтан музыка білен қызықсындым. Оқыдың ма бір әржізді? Оқыдым әлбәтті. Музыка мәктәмінде 7 ел оқыдым. Анары институтта 5 ел. Нашылай тұрып, нешек тұрып музыка юнәшін сайладым. Фортепиано классы, баян классы мәке, башқа инструмент ма? Баян. Баян, анда фортепиано да болды. Әм башқалар. Ну, қазір көбірек синтезаторда ойнайым, шоған көре баян шедеп өзімді ертмей. Ғадетте мына көп кіне аранжировщиклар, көп кіне аранжировка жазушы егітлер, олар музыка училищеларында, яке институтларда, колледждарда, музыка мектептерінде оқыған, олардың түп инструменті баян бұла. Ләкин негедір олар ақырына-бақырына баянны таштап, көбісі фортепиано күшер. Неге алайса, мына баянны таштадың, неге қазір синтезаторда, клавиші инструментті ойнайсың? Білмеймін, нешіктеріне шулай болып шықты. Өзім жерлейм де, аранжировкалар жасаймын, тілдер жазам. Ну, баяншылар ғылымен олар талантты кішілер. Білем, сенің бүлін толысынша келіш алам. Баянда қай уақыт ойнаштырғалайсың ба? Қай уақыт қына, сирек кіне қазір. Қисләніп, іске түшіріп? Әй, іске түшіріп, яш шақтарына. Ашылай. Мінем, оқыдың сен әйбет, баян классында ердің сен, фортепианода болды сена, гармонии, теории, хәм башқасы. Қойшан келді фикір, аранжировкалар жазып қарайым әлі, бәлкім менен барып шығыр, бәлкім келіп шығыр деген фикір қойшан барға келді? Бала шақта түгіл өзіңді ол, яш өсінер шақта, біз дұслар білен сол кішкенегіне түркім, неттік, өйштірдіғы е, әмендің әшінде бүтін жерлеріні башқарды, әмінде аннары енді әздерінде вақыт жетті, демәк өз жерлеріні башқарыға, мен шулай тұрып, біз аранжировка, мен аранжировкаларға көштім. Ең бірінші жасаған аранжировкаң нендей жырға, һәм кімге, кімнің жырына? Әлбәтті өз жырыма, жасаған аранжировка, сол гитара білен, синтезатор білен, түрлі ойын құралары білен. Міне біз ғадетте радиода, эфирде отырғанда коллегам диджейіміз білен бик көп кіне жырларын тыңдаймыз, стильдерін шағыштырамыз, мұнысы нешік, тігісі нешік, бұл кімдік екен, бұл кімдік екен, бұлардың авторлары бір болуға тиіс деген фикірлер туа. Сенің міне татар эстрадасы жыршыларының қайсы жырларына сенің аранжировкаларың шығады, шұны да білесіз келе? Қайсы аранжировкалар ұшы? Жоқ. Кімге сен татар эстрадасы жыршыларының қайсыларының қайсы жырларына аранжировканы сен іштедің? Қайсы жырларына? Айтып тұрмын ба? Әйтті өзің қарашы, біздің тамашашыларымыз бірге тиеш. Дұрыс айтқанда көбірек Зүфар Хайретдинов па мен көп аранжировкалар жасадым. Олар 80-нен артық тұр. Ух ты, ол хатта шәхси бір жыршыға жасаған аранжировкалар бойынша сен Гиннес рекордлар кітабына кірген адам кезің. Рекордсмен, иә. Һәм енді әлбәтте басқа жыршыларға да ол да болса, Гүзәл Оразова, Елнар Сафиевлар, Зайнәп Зүфәрләр, Хәния Фәрхида, но Салават қоясамады мәне. Мына сиңа келешекте бәлкім илһам келіп кетіп, бір яхшы ғына жыр іләксе, сен әлгі жырға аранжировканы мощный іттіріп ясасаң, бәлкім Салават Закиевич ханым қабыл етіп жырларда. Сиңа бұл өлкеде оңышлар насип болсын. Бірі өзіңнің тұрмышың білен біраз қызықсынып алдық, үйленгенмі сен, үйленмегенмі, ғайлен бар ма, шәхси тұрмышың қайларда нәрселер білен қызықсынып ересің? Бәлкі кімгәдір қызғанышқа қаршыдыр, но меңа бәқті мен үйленген, ғайлен бар, бір бала бар, әліге, өне шылайрақ. Әліге де өз сүйіндір, шынки сен әлі тоқталарға жиылмейсің? Бар, үміт бар. Аллаға шықыр, шынки екінші бала үшін бірі Путин программысы ойынша 400 мүнгенін тоғышша берілер, үшінші бала үшін жир тапшыралар айбет қазір, барсыз да яқшы шыңа қарасыңа бұл кәрі да оңшылар дейміз. Бұлай тұрмышта музыкадан башқа нәрсе білен қызықсынасың?
спорт белән бәлки кызыктыру дип әйтерлек тә түгел менә. Җәй көне велосипедта йөрибез, кыш көне чанада, менә шулай рак. За буш вакытың барлыкка килсең, күңелеңне уздырырга тырышасың инде. Дуслар, якыннар, туганнар белән очрашасыңмы? Компаниягез нишли? Гадәттә менә безнең компания җыелганда без баяңгы тартып, рәхәтләнеп җырлыйбыз бәйрәм иткән вакытта. Сез ничек генә уздырасыз үзегезнең бәйрәмнәрне? Без дә шулай, минем дуслар арасында шулай баянчылар да бар. Менә аларны чакырып, бергәләшеп, шул баян белән җырлар җырлыйбыз. Һәм күңелләшәбез. Яхшы. Менә аранжировкалар иҗат иткәндә бар аның билгеле бер принципы бит. Аның билгеле бер баскычлардан башланып китә ул. Башта менә соң шисен, аннан соң менә шисен, нигә таянып эшлисе аранжировкаларны һәм үзең ирәндеңме, әллә берәрсе ирәтте аранжировкачыларга шуның турында? Бер кем ирәтмәде, үзем ирәндем, шулай үзем эзләп таптым. Һәм башка баштан инде ритм табасың. Ну, башлан иштүмә сразу башыма уже аранжировка килә. Бе кинен яңгырашыннан ул синең күз алдыңда әле аранжировканың теге черновигы барыга килә дигән дип әйтерлек була. Аннар инде ритм, бас һәм башкалар башкалар китә-китә менә шулай аранжировка туга. Әкренәп-әкренәп үстәләсез дә тулы бер композиция барыга килә. Берәм татар эстрадасы җырларыннан кала берәр инструменталь треклар, берәр, бәлкем берәр симфония, шуның карай бер иҗат итәргә теләгән юкмы? Бар, әлбәттә. Күбрәк тә әйтерем, мин рок-опера язарга хыялланам. Менә шундый зур хыял бар, белмим, тормышка ашырмы, юкмы. Ну, өметләнәм. Бу татарча булачак инде. Татарча, әлбәттә. Һичшиксез. Ә моны кем башкарыр икән бу рок-операны? Әлбәттә, мин. Аха, димәк, шәхсән үзенең иҗат җимешен үзе башкарырга теләүче Әмир Латипов бездә бүген кунакта. Хөрмәтле дуслар, үзелмәгез, калыгыз безнең белән. Әкрен генә төн җитә. Тире якта караңгы, шулай да матурлы бар җирдә. Шәһәрләр, авыллар тынлыкта. Алманнар мыңарга шундый төннәр якын җаныма гаҗәеп моң бар җиргә төгелә серле моң серле Сәрде булып төн килә, яктылыкка юл ала, төннәрнең юллары таңнарга. Яктыга юнәлгән төннәрдә, арыган Ләр ялалар шундый төннәр якын җаныма гаҗәеп моң бар җиргә төгелә серле моң серле Шәһәрләр, авыллар тынлыкта. Төренеп алганнар мыңарга. Шундый төннәр якын җаныма.
жайып мұң бар жерге төгілер сірлі мұң сірлі түн. Шоу біз алға таба дәвам етті. Һәм біздегі бүгін қонақтан бик көп кенә жырларға аранжировкалар эшләгән талантлы егетебез Әмир Латыпов. Әмир, менә без хәзер компьютер каршында утырабыз. Инде минем аранжировка мин шәхсән үземдә музыка училищесын бетергән кеше. Әйбәт, шулай заманында кайчандыр шулай аранжировкалар белән кызыксынган, хәйне күптән язган идем, бер 3-4 ел тирәсе гомумән компьютер тирәсенә килгәндә музыка буенча. Менә бәлкем безнең телевизор караучы дусларыбыз арасында бардыр аранжировка ясарга тирәк белдерүче, хыялланып йөрүче, миндә музыка ясасы килеп дип йөрүргә хыялланып йөргән егетләр, кызлар, шуларга кыскача гына теге мастер-класс дисәк тә була инде. Менә аранжировканы языр өчен иң беренче нәрсә кирәк кешегә? Мәсәлән, тирәк кирәк. Ну, дөресен әйткәндә, мин әйтәм бит, синтезаторда уйный. Ну, бер сыр бар аны. Синтезаторга уйнарга белергә кирәкми. Монда шундый программа бар. Намда уже синтезатор бар. Син бар тик кенә ноталарны ясап куясың да, аннары сайлыйсың уен коралларны, әйе, кайсы инструмент булачак бу. Һәм инде шулай торып, менә мәсәлән. Һәм әлбәттә, инде аранжировканы яза башлаган өчен, минем әмчә кирәктер беренче чиратта нота белем, шулай бит, музыкаль белем. Кирәк ул булса, әйбәтрәк була да. Ну, булмаса да була. Димәк, әгәр дә кеше нотаны белмәгән очракта да, колагы ишетсә һәм башы эшләсә, аранжировкаларны эшләп чыгарга мөмкин. Дөрес. Иң мөһиме талант кирәк, сәләт. Ва җәмәгат, күрдегезме? Менә шуңа күрә, ничек дип әйтик, әгәр дә сезнең аранжировка язырга теләгегез бар икән, сезгә бар тик интернетка кереп белешергә кирәк, кирәкле программаларны колагыгыз яхшы ишетсә, әйбит, якынча инде сез үзегезгә ни кирәклеген белсәгез, рәхәтләнеп, шушы программаларның китаплары, дәреслекләре ярдәмендә аранжировка язырга өйрәнә аласыз. Һәм әлбәттә, белгән кешеләрне аранжировка ясап караган кешеләр, мәсәлән, Әмир Латыповка мөрәҗәгать итеп, ярдәм итегез әле дип килсәгез, ул да сезгә мастер-класслар үткәрергә мөмкин мине уйламыйча. Менә инструментлар сайлаганда, хәзер инде менә элек бер 3-4 ел элек аранжировка ясаганда бөтенесе виртуаль инструментлар кулланалар иде, компьютерның үзендә булган теге виртуаль синтезаторлар яки анда соң елларда менә хабарга килә башлады. Айрым теге железо дип әйтәбез инде без аны, железо синтезаторлар. Ләкин шуңа да карамастан барыбер шын тире инструментларны бер нәрсәдә алыштыра алмый. Менә шәхсән үзең аранжировка язганда шын инструментларны, тире инструментларны кулланганың бармы? Әлбәттә, ансыз булмый. Шуңа күрә музыкантларны чакырырга туры киләчәк. Туры килә дә. Күбрәк гитаристлар, баянчылар, менә шулар. Һәм флейтистлар һәм башкалар. Менә тулысынча виртуаль инструментларсыз жанлы тере музыка кораллары белән генә аранжировка ясаганың бармы? Кызганычка каршы юк. Син моны зинһар өчен башкарып кара, чөнки аннан да яхшы аранжировка, аннан да яхшы музыка композиция, мин ойлавымча булмый. Музыкадан башка сине спорт белән шөгыльләнәм дидең әйбит. Менә гадәттә мин шәхсән үземнән чыгып әйтәм, аранжировка язырга утырасың икән, аңа бик озак вакыт кирәк. Әгәр дә җентекләп, яхшылап эшләсәң, хәтта айлар буе ясарга да була аранжировканы. Көненә ничә сәгатьне бүлеп бирәсең музыка өчен? Кайвакыт 1 сәгать, кай вакыт 5-6 сәгать. Кай вакыт ничек инде? Калган вакытыңны ничек сарыф итәсең? Ял итәм, рәхәтләнеп ял итәм, телевизор карыйм, музыка тыңлыйм, әлбәттә яңа ниндидер стильләр эзлим. Алымнар. Әйе, шулай. Ә мин әлбәттә гаиләдә гаиләле булгач, балаң белән уйныйсыңдыр инде, тормыш иптәшеңә күп игътибарны бирәсеңдер. Менә хәзер бит инде менә син Казан егете. Авылга кайтканың бармы? Бар, әлбәттә. Менә хәзер бәрәңгеләр сезоны китте. Бәрәңге алырга берәр җиргә барганың бармы? Әле мондый мөмкинчелек булганы булмады. Беләсеңме, миңа бу елы бик повезло дип әйтердек. Төшенең бәрәңге булмады быел. Утыртмадымы, әллә булмадымы? Утыртты, но булмады. Шуңа күрә быел мин ял итәм, рәхәтләнеп. Килермен.
Шаға қара жамағатты бір әңгін отырды тұрмаса қызда бұла, ол бары бір бұлмайыншақ деген фаразы бәңгер шебізін әмірлі алды епіп. Айынды бір әңгі келгенде қайранғына бұйылғы оңыш яқшы болды деметірігі керек. Енді бізді телевизор қараушы яқын достары біз менің білән келешілер. Бұл да жылды орындарда қазейсің бір 2 метр барасың. Нәқ біна музыкадағы шекілі бір 2 метр бір нотада яңғырамай. Аннасын кита аккордлар киттен малай хор деп әйтерге керек, бәрәңгілер шыға. Әнінәқ музыканы да мен өлінші нотларының жиылмасында әлігі тұрмыш білен, нәқ құрып бәрәңгі бұразасы білен де бейлі бұладыр. Сен музыканы нәрсе білен бейлер еді? Нәрсе ол музыка сенің үшін, нәшылай арақ берем бұл сұрауын? Менім үшін мә? Менім үшін ол бек мәхим әйбір музыка тұңлайым, язам. Өмімен музыка менің тұрмышында зор шығындай үліш алы. Кім үшіндір, мәселен, ол музыка релакс үшін? Кім үшіндір музыка тұңлағаш, үйқым сұрап, үрген уақыт орыннан кересінше дәрттәніп кетіп бара, сені музыка нәрсе кәтірі? Ол стилден тұра бейді. Нендей стил тұңлайсың, мәселен, сенға релакс керек екен, сен шығындай. Тыйнаққа сондай тыныш қана музыканы тыңдайсың, әгер де сеңа дәртленуге керек, сондай дәртлі музыка тыңдайсың, да? Алдағы тігі болған әңгімеден шығып шынысын айта аламын, сен алғашмасам рок-опера жаратасыңдар, әйбет? Әгер де рок-опера жазуға тілегің бар екен, былай міне, кімдердің ижадтары білен қызықсынасың, кімдердің шетел музыканттары, ресей музыканттары, кімдердің ижадына мүкиббенсің, нендей түрлі музыканы жаратасың шын тұрында? Ғанумен мен рок яратамын, рок опера болғаш енді. Шол сені тыңдаймын, шетел төркімдерінде тыңдаймын. Кімдер? Кімдер? Шол классик рок енді.
Deep Purple, Led Zeppelin, там башкалар, Queen, башкалар. Aerosmith, албетте. Там заманча төрле төркемнер. Бездә инде безнең шундый. Албетте Зафар Хәлилинов. Минем тутышым дип әйтәрде, һәм инде Оскар Усманов безнең танылган композитор. Менә аларга, аларга карап, ничектер иренәм дә, илһам алам. Менә татар рок операсын булдырырга теләгем бар дидең. Моның буенча эшләрне алып барасыңмы? Язылган бер нинди үрчәмешен, набросоклар, черновиклар бармы? Кызганычка каршы әлегә юк. Ничектер хыялланам, күбрәк хыялланам инде. Син бу хыялланып кына йөрмәйин, син бу эшеңне җиренә җиткереп башкар. Чөнки татар музыкасында да яңа стильләр барлыкка килү ул үзе бер плюс, ул тиге сайлау мөмкинлеген барлыкка китерә. Менә хәзер татарлар төркемнәр саны ишәя, арта бара. Шулай ук рэп та заманында безнең өчен шит-ят стиль иде, хәзер рэп инде гадәти күренеш татар эстрадасы өчен, шулай ук рок та кирнеп кара, һәм инде бәлкем киләчәктә рок опера да булыр, һәм инде Иманым Камил, әгәр дә менә бүгенге көнне башлап син аның турында уйлый башласаң, яхшылап эшләсәң, тырышсаң, син бу эшне башкарып чыга алырсың, һәм инде беренче рок опера, татарча беренче рок опера язган кеше буларак таныл киләчәктә. Менә шундый талантлы, сәләтле кунагыбыз бездә бүген, хөрмәтле дуслар. Шоу без алга таба дәвам итә, бездән үзелмәгез. Кеш беләктә, сүнмәс ялкын бар йөрәктә. Ул садәт әгәрәп көннәр, егет булып калыйк ирләр. Егет дигән атыбыз бар, мактанырга хакыбыз бар. Буш вәгъдә биреп йөрмибез, сүзгә кесә. Шоу біз алғатамы дәмейті, бізді әмін қунақта композитор аранжировкалар ұстасы Амир Латыпов. Амир, ғалетті музыкант кішілер, олар кин қырлы сәләтиелер болар. Мәсәлән, Арша педагогика көллиятендә укыганда шәхсән үземне ән чыгып әйтәм, мен бит үземне хәзер мактап алам инде бераз. Без биедек тә, без җырладык та, без спорт белән дә шөгыльләндек, без күренешләрдә күрсәттек. Сәнгатьле сөйләм, сәхнә теле, һәм башкасы, һәм башкасы, һәм башкасы. Менә син шулай ук бит инде җырчы буларак, һәр бер кеше үзенең җырларын иҗат иткәч, үзенең җырына клип төшергә хыяллана. Шулай бит. Менә син шушы клип
клипларны үзең ясасызмы? Күп кенә җырчылар хәр үзләре язылар клипларын. Әйбе, син үзең ясасызмы? Әллә берәр кешеләр белән эшлисеңме? Клипларың турында бармы алар, булачакмы? Кыска шагына сөйләп китәләр. Клиплар бар, әлбәттә. Күп түгел, дөрестән әйткәндә, бер ничә штук кына. Аларны инде әлбәттә мин үзем ясадым. Нишен дигәндә, акча җитмей. Вот, экономия. Экономия, әлбәттә, җырларда язам, аранжировкалар ясыйм, клип төшерәм. Гомумән, бөтен яктан экономия. Һәм инде таңда өмет бар, бер ничә клипны төшерергә, яңа җырларга. Татар халкында әйтмешли, ура суга җилгәрә үзе төяп җибәрә заманда. Фердинанд Абсалахов нәкъ менә шушы фразаны миңа багышлап әйткән, хәзер бу фразаны мин дә сиңа багышлап җиткерәм әйбит. Күп кырлы сәләт иясе, син дә менә музыка белән шөгыльләнәсең көнгә 1-2 сәгать, якын 5 сәгать дидең әйбит. Аннан соң инде үзеңнең күп вакытыңны ялга бирәсең. Менә шушы ял вакытында барлыкка килә, мәсәлән, бер аранжировка эшләп алдың, бетте, килмей ли хам. Киттің ял итергә. Телевизор карыйсың, яки на башкасын, музыка тыңлыйсың. Хам шул вакытта килеп җитә, каяндыр килеп чыгырга мөмкинме менә берәр көй, берәр стиль, берәр музыка, берәр аранжировканы күз аллау. Буламы шундый вакытлар? Була, әлбәттә, күбрәк йокларга ятканда, шуңа көй туа да, тарасың, барасың, язасың, тиз генә онытмадың. Әмин, әлбәттә, заказларда булмаганда, алыйм әле бер аранжировка ясыйм әле. Кейне языйм әле, менә шулай иттереп, вакыт булганда әлбәттә эшкәләнәм. Һәм бу вакытта бер гадәттә утырып язганда язырга кирәк, эшләргә кирәк дигәндә аранжировканың сыйфаты әллә ни яхшы булмый. Ул теге кинәт керә, урышча спонтанно килеп чыккан әйбер күбрәк уңышка ия була. Менә йоклаган вакытта гадәттә күбесенчә көйләр туры килә. Ул һәр вакытта да шулай, чөнки хәтта гениаль бер фраза да бар. Бөтен гениаль, бөтен дахи әйберләр төнлә туа дигән. Кемдер әйткән, менә хәтерләем хәкем әйткәнен, төнлә йоклаган җиреннән сикереп торып, аранжировка язарга утырганым бармы? Бар, әлбәттә. Күп тапкыр, күп җырлар да менә шулай туды. Төнлә, минем җыр да бар, шуңа багышланган төн дигән җыр бар. Һәм дә әлбәттә менә шулай иттереп, матур киләр туа, дөресен әйткәндә. Һәм син дөрес әйттең, кирәк дигәндә ул тумый. Кирәкмәгәндә. Шуңа күрә бүген аранжировка ясарга дип әйтәләр дә миңа, мин киләм утырам, китәм-китәм дә илхам юк, лучше китәргә кирәк бу вакытта, аннары инде илхам тугачтың, шунда утырап, бүген матур аранжировка туа. Аннан соң бар, менә шундый очраклар, син аранжировканы эшлисең, шын мәгънәсендә ул сиңа бик ошап бетми, клиентка тапшырасың, клиент сөйенергә белми, нәрсә эшләргә белми. Шуңа ошаган вакытта, яки син аранжировканы эшлисең, ул сиңа ошап бетми. Дөресрәк, ул сиңа ошый киресенчә әйбит, ә клиентка ошап бетми. Бу очраклар еш буламы? Еш була, әлбәттә. Ну, әйтәләр бит, клиент всегда прав. Шул кагыйда белән эшлибез инде. Ну, гомумән, миңа ошаганда клиентка ошамаса, үпкәләтә, конечно. Әлбәттә үпкәләтә, ул дигән синең теге тырышып эшләгән эшең, иҗат җимешең. Анда кемдер килә дә, начар булган, әйбәт булмады, переделай. Шулай дип әйтәдер инде. Күп очракта, шуны үпкәләтә, күңелсез була, бүтән аранжировка ясамыйм дип, шундый фикер туа. Но аннары инде түзәсең нишләргә инде, ясыйсың, клиент всегда прав, әйтәләр. Нәкъ менә шушы кагыйда белән эшләргә кирәк безгә генә түгел, сезгә дә хөрмәтле сарайбыз. Кайда гына эшләсәгез дә, нинди генә җирдә, нинди генә гамәл башкарсагыз да, һәр вакытта да клиентларыгызны истә тотыгыз, һәм инде клиентларыгызга яхшы булсын дип эшләгез. Бездә бүген кунакта булды күп кенә җырлар авторы, танылган җырларга аранжировкалар эшләүче, яш җырчы һәм инде киләчәктә татар шарок опера тудырырга хыялланучы. Егетебез Әмир Латыпов, бик зур рәхмәт безне тапшыруга килгәнең өчен. Һәм инде сиңа иҗади уңышлар теләп калабыз. Яңадан яңа җырлар, иҗат җимешләре, аранжировкалар һәм әлбәттә рок-опера көтәбез. Йөрәгеңне гашыйк иттең,
Әйсен шибәр қыз, қыз, қыз Янарыма шық, шық, шық Түңгі болсаң бұс, бұс, бұс Сүйуім бейт шын, шын, шын Әйсен шибәр қыз, қыз, қыз Янарыма шық, шық, шық Күңлі болса бұс, бұс, бұс Сүйуім бейт шын, шын, шын Минән қошы Ермәлі син Сені бүгін Бары бір таба Қашық болы Мені көрмей, юрегің янар Әйсен шибәр қыз, қыз, қыз Янарыма шық, шық, шық Күңлі болсаң бұс, бұс, бұс Сүйуім бейт шын, шын, шын Әйсен шибәр қыз, қыз, қыз Янарыма шық, шық, шық Күңлі болсаң бұс, бұс, бұс Сүйуім бейт шын, шын, шын Шырашты, сүйі ұты Қабынды да Ерек бірге Тибе башылады Әйсен шибәр қыз, қыз, қыз Янарыма шық, шық, шық Ірі бітті бұс, бұс, бұс Сүйі біз шын, шын, шын Әйсен шибәр қыз, қыз, қыз Янарыма шық, шық, шық Әрбітін бұс, бұс, бұс Сүйуі біз шын, шын, шын Әйсен шибәр қыз, қыз, қыз Янарыма шық, шық, шық Әрбітін бұс, бұс, бұс Сүйуі біз шын, шын, шын Әйсен шибәр қыз, қыз, қыз Янарыма шық, шық, шық Әрбітін бұс, бұс, бұс Сүйуі біз